Медицина bir сүзсез барлык фәннәр арасында иң шәфкатьлесе. Гиппократ. Мин ни өчен табиб булырга уйладыммы? Бабам табиб иде. Ул авылда бердән-бер табиб иде. Теләсә кайсы вакытта аңа ярдәм сорап киләләр иде. Бабам әйтә иде. Кеше гомереннән дә кыйммәтрәк бер ни дә юк. Минем аның кебек буласым. Кешеләрне коткарасым килде. Ак чәчәкләр, аппак язлар микән, ак өметләр микән күзләрдә. Аклык эзләп, аклык күзләп үткән, гомер үзе нинди төсләрдә, ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Алло, Алло, Айрат? исәнмесез? Сезнең балагыз туды. Котлыйм сезне. Бик зур рәхмәт. Яшәү дигән татлы сезгә сыйган, сер ачкычы кайда кем белә. Таң күзеннән гүя безнең гомер чык тамчысы булып төгәлә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Ömür taşın üzə aşı jillər, canlar yılı şulşaq nişlərgə. Ak çəçəklər yıldız bulub yana, ümit nuru sülgən kişlərdə. Ak güllərdən can jılsı alıb, yüreklərgə salası idi. Ak çiçekler kebek appak bulub, saf күңелле каласы иде. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, saf күңелле каласы иде. Ак чәчәкләр kebek appak bulub, saf күңелле каласы иде. Saf күңелле каласы иде. Ак çəçəklər kebek appak bulub, saf күңелле каласы